Исәнмесез? Хәерле көннәр. Сез килер алдына әзрәк хыялланып алдым. Диеп. Минем исемем Алсу Максымҗанова. Мин сезне Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленең бинасына чакырам. Безнең бу бина Островский 2 урамында урнашкан. Без аны үзебезчә Дом 2 дип йөртәбез. Чөнки ул безнең иҗади өебез. Иҗади тормышымдагы бик мөһим җир дип әйтергә. Менә без хәзер репетицион залда, менә шундый безнең репетицион зал. Бу безнең станок. Менә без монда биебез, безнең монда иҗади ачышлар, биюләр куябыз, программалар куябыз. Артистлар монда бик күп вакытларын үткәрәләр. Балет артистларының тормышы, эше вакыты сәгать 10-нан башлана. Һәрберебезнең үз урыннарыбыз бар. Менә бу һәрберсенең урыны. Һәм инде педагог керәдә. Доброе утро, лицом к палке, разогрев диде. Без торып басабыз. Һәм үзебезнең тренажны, дәресне башлыйбыз. Бәлки сез беләсездер, батман-тандю дигән сүзләрне ишеткәнегез бардыр. Плие, фондю. Менә шул безнең күнегүләр минем станок тегендә. Менә тегендә, хәтта бик каты эшләгәнмен, хәтта станок икегә дә аерылды. Менә шулай эшләвем. Менә монда безнең центральный станок дибез инде. 4-5 еллар эшләп, менә шунда басалар. Менә бу станокларда инде кырыйларында безнең яшьләр, килгән яшьләр урнаша. Шунда аларның эш урыннары. Мин үзем монда 11-нче ел эшлим инде. Безнең артистларның фотолары. Танцевальный группада 14 пар эшли, барысы да яшьләр. Артистлар монда училище бетереп, 16 яшендә, 18 яшендә киләләр һәм инде 25 ел эшләп пенсияга чыгабыз без. Иң матур чаклар, иң көчле чаклар безнең менә шунда ансамбльдә үтә. Ансамбльнең серләрен шишик әле, ишекләрен ачып карыйк әле. Менә бу безнең кызлар раздевалкасы. Менә без монда киенәбез, без монда ял итәбез, без монда чәй эчәбез, без монда серләшәбез. Шулай ук менә безнең бу ял итү бүлмәсе дияр идем. Монда инде безнең кастрольләрдән алган төрле сувенирлар, медальләр, бүләкләр. Бу бина бик борынгы. Бина ул 19-нчы гасырда төзелгән. Арианов, Тильпугов ие, капитан артиллерия һәм сәүдәгәрнең өйләре кайчандар булган. Һәм 1937 елны ул филармониягә бирелгән. Безнең ансамбль 1937 елда менә шуннан үз хезмәтен куябыз. Тарихын шуннан башлана, 37 елдан. Менә әйдәгез, безнең инде монда мәшһүр артистларыбыз, Татарстанның халык артистлары Фердинанд Гимадиев, безнең репетиторыбыз. Хәзер инде ул ялда. Розалия Мустафина, Равиль Габдрахманов биюче, Фидания апа Габдрахманова, ул инде хәзер безнең ансамбльдә отдел кадров булып эшли. Халисә апа Шарапова, беренче репетитор, балетмейстер. Ул Казан ансамбленең бик күп еллар директоры да булып эшләде. Бу безнең Рәйсә Хәсәнова, бу безнең үзебезнең репетиторыбыз, бик якын кешебез. Хәзер дә эшли. Валерий Кузнецов, зав постановочной части, тоже хәзер бездә эшли. Рима Пабулякова, ул безнең әйтеп китәм, хоровой хор артистларының әнисе дип әйтерем, икенче әнисе, чөнки ул безнең костюмер хордагы хәзер дә инде хәзер ялда. Менә Миңгүл Закиева, безнең җырчыбыз, Нәфисә Василова, Лена Бичарина, менә Шамил Әхмәтҗанов, алар барысы да менә монда эшләделәр. Безнең хәзерге вакытта безнең нәрсә дип әйтерем? Безнең фундамент, безнең опора, безнең таянычыбыз. Кызганычка каршы Венера Хасановна Гараева теге елны бездән китеп барды. Бу безнең хормейстерыбыз иде. Рашид Муставин, оркестрның җитәкчесе Рашид абый.
Һәм инде безнең яраткан Рәйлә Мөхәммәтхановна Гарипова. Укытучыларыбыз, алар безнең илһамчыларыбыз, алар безнең көчебез дип әйтергә. Менә монда безнең хор җырлый, монда партиялар өйрәнәләр. Хәзер инде мин сезне чакырам оркестр бүлмәсенә. Менә хәзерге вакытта безнең артистлар ялда. Шуның өчен менә безнең оркестр монда утыра. Бик кызганычка каршы бик зур түгел, әмма ләкин без монда сыябыз. Безнең сәнгать җитәкчебезнең кабинеты Айрат Хәмитов. Монда инде минем уйлавымча яңа иҗади планнар монда чыга. Менә бу кабинеттан. Менә бу Мансур Гатиатуллин, ул безнең репетитор. Файзи Адгамович Гаскаров инде 45 елны эшләгән безнең ансамбльдә. Балетмейстер, бик күп постановкалар эшләп, безнең татар биюне байыткан, шундый зур, атаклы иҗат кешесе. Гай Хаджиевич Тагиров, ул безнең 50-нче елларда балетмейстер булып эшләде, бик күп постановкалар эшләде. Ул безнең татар биюнең методикасын язган бик зур кеше дип әйтергә. Этнограф, экспедицияларга чыгып, татар биюнең методикасын язган, шундый зур китаплар чыгарган татар бию турында. Менә шу зур иҗат кешесе. Һәм инде 2022 елда ул аңа 115 ел булыр иде. Наҗия Гатиатуллина безнең биючебез, биюче апабыз. Ул кызганычка каршы елны китеп барды бездән. Фәйтуна Абдуллина. Айрат Ринатович хәзерге вакытта безнең художество җитәкчесе. Лима Кустабаева бик күп еллар 80-нче елларда, 90-нче елларда да художество җитәкчесе булды. Җырчыларыбыз эшләгән Альфия Авзалова, Зәйтүнә Әхтәмова, Ильяс Якупов. Бу урын инде безнең биючеләр өчен, вообще артистлар өчен шундый яраткан урын. Без монда ял итәбез, хыялланабыз, репетиция вакытында сөйләшәбез. Менә бу бәләкәй генә кичкенә пятачокта яшьләргә төрле комбинация өйрәтәбез. Менә шундый проходной җир, бик матур. Мин бик яратабыз монда утырырга. Менә. Әйдәгез. Фәрит Абылгазизовның иң яраткан бию баянчыларын берсе. Безнең ансамбльдә ул танцевальный бию группасында уйный. Менә бу яраткан минем укытучым Жанна Суханова, Жанна Павловна. Ул бик күп еллар буе безнең ансамбльнең классиканы алып барды. Хәзерге вакытта инде ул ялда. Менә Илгизәр Исламов, Фарид Мирзануров, безнең ветераннарыбыз, безнең костюмнарыбыз, безнең матурлыгыбыз, безнең байлыгыбыз дип әйтер идем. Менә алар төрле программада күрәсез. Костюмнарыбыз бик күп. Кызганычка каршы безгә җитми бина, безгә җитми менә шундый бу костюмнарны тәртиптә саклар өчен шундый бер матур гына, зур гына костюмерный. Менә шулайрак карагыз, менә шундый матурлык. Менә төрле костюмнар. Матур бит инде. Нәрсә әйтәсе килә, концерт вакытында биючеләр 10-12 костюм алыштыра. Менә безнең костюмерларга Ходай ярдәм бирсен, көч бирсен, сәламәтлек бирсен безнең Дания апага, Оля апага, Людмила Васильевнага. Аны бит күтәрергә кирәк. Аны барысында чехолларга салырга кирәк, барысында җыярга кирәк. Һәрбер артистның 12 костюм. Концертта 12 бию. Ничә костюм була ул? Бик күп. Менә шулайрак. Биючеләрнең костюмнары. Бу безнең биючеләрнең костюмнары. Инде җырчыларның костюмерные менә монда. Менә аларның әзрәк костюмнары. Әмма ләкин костюмнары да бик авыр, бик шундый затлы дип әйтер идем. Менә бу иң яраткан костюмым хорларның. Менә бусы. Төрле чаклар була, чыннан да концертта өлгермәгән чаклар була, тиз-тиз китеп
я костюмны вообще даже дұрыс итеп кимәгән вакытлар була. Я инде соңрак чыгасың биюгә, тирли пеше. Я инде концерт вакытында, бию вакытында сиңа ничектер эләктерәләр анда, булышалар, син анда ничектер инде елмая үзең ничектер эләктерәсең инде. Менә шулайрак төрле кызык вакытлар була. Я баш киеме төшеп китә. Рәйлә Мөхәммәтхан безгә бик шундый таләпчән костюмга карата, чөнки бу сезнең йөзегез ди. Шуның өчен бик без тырышабыз инде дөрес итеп киенергә һәм өлгерергә. Тегү цех белән таныштырасы килә. Бу безнең монда творческий беспорядок дип әйтерем. Бәлки бу монда бик шундый кем эшли дип әйтерем. Бал кортлары. Безнең Резида апа, Луиза, Миләүшә апа безнең заведующий зав, тегү цехның зафы. Монда инде костюмнар туа, костюмнар тегәләр, менә матур. Менә шундый пайеткалар. Миләүшә апа безнең бу цехның мөдире, ул биюче булган һәм пенсияга чыккач инде менә шундый цех ачып җибәрделәр дә инде костюмнар монда тегәләр. Монда да эшләр өчен бик зур көч кирәк, чөнки бу утюг бик авыр, карагыз әле. Ничә кило икән? 8 кило бардыр. Хәзер күрсәткән бүлмәне десертка калдырдым сезгә. Бу иң яраткан бүлмә минем өчен. Бу безнең баш балетмейстерның бүлмәсе Рәйлә Гарипова Мөхәммәтхановна. Аны шундый, менә карагыз, шундый матур бүлмә, аны шундый зур тарих монда, онда шундый матур китаплар, шәп китаплар, фотографиялар саны. Бу бүлмәдә тоже иҗат процессы бик кайный. Ноябрьдә Рәйлә Мөхәммәтхановнага юбилее булачак, Алла бирсә. Бүләкләрегезне әзерләгез. Без дә Алла бирсә әзерлибез. Рәйлә Мөхәммәтхан безнең менә аның бөтен куйган биюләре алтын фондка керә. Әниебез дияр иде мин аны. Ул һәрберсенә шундый матур итеп балам дип әйтә. Аның йөрәге гел ачык. Яшьләргә бик тә ул шундый ярдәм күрсәтүче. Миләүшә апа безнең Татарстанның атказан артисты. Хәзерге вакытта инде ул безнең тегү цехның җитәкчесе. Бик яраттым мин аны, Миләүшә апаны. Күрсәң, карасаң мине. Бу безнең Татарстан халык артисты Ләйсән Хәмитова. Ул безнең репетитор, шәп биюче, шундый безнең педагог. Менә шундый кеше. Безнең бу бинада балалар студиясе урнашкан. Аны беләсезме, 80нче елларда Рәйлә Мөхәммәтхановна ачып җибәрде. Һәм аннары художество җитәкчеләре Ләйсән белән Айрат Хәмитовлар да булды. Менә бу елны тагы ул ачылып җибәрде. Үзләренең тормыш иҗатын дип әйтерем, менә аларның дипломнары. Алар күбрәк, әмма урын юк куярга. Балаларыгыз булса һәм аларны биюгә өйрәтәсегез килсә, безнең ансамбльгә рәхим итегез. Әйткәнемчә, бу бик борынгы бина 19нчы гасырда төзелгән һәм инде аны бик күп реставрация ясалган. Шундый мин яраткан бина ул. Чөнки моннан әйтүемчә бик күп елларыбыз үтә. Һәм инде менә моннан чыгачсың, әйме? Иркенлек дисәң, әйме? Иркенлек кирәк булса, төрлелек кирәк булса, син Бауман урамына барасың. Сиңа уйланыр өчен барасың, уйларыңны бер нигә җыер өчен, әйме? Хисләнер өчен Камал театрына, шул анда набережныйга бара аласың. Әмма инде шундый көч, горурлык, мощь кирәк булса, Кремль ягына барасың. Ашасың килсә инде, колхоз базары якын монда, столовыйлар, кафеларга кереп, менә шулай без эш беткәч иркенлеккә чыгабыз. Иң мөһиме, безнең ансамбль өчен яңа сезон 2021-2022 ел зур вакыйга белән бай, юбилейбыз булачак.
Шуның өчен, кадерле тамашачы, без сезне үзебезнең юбилей концертыбызга, үзебезнең концертларыбызга чакырып калабыз. Рәхим итеп килегез. Сезнең белән булды мин, Алсу Максумҗанова, Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле һәм инде Казан куллану инструкциясе. Сау булыгыз.